Birinci uстановкада yok. Birinciden. Hem min kanalının totar problemlerin totarga beyli meselelerini mahsus kimiteler diyen dip etmesiydim. Birinciden biz bugün tüp yönelişte hazır min özümün iş yönelişindeydim. Min qaysı redaksiyalarga cevaplı dip ettiğimde. Tüp basımını biz hazır totarlar redaksiyasına köşirdik. Anı bugün Yolun жетекчisi Лесина Садретдинова sizin karşınızda oturak, korrespondent olarak da, жетекчi olarak da. Ул программаның форматы гына түгел, хронометражы да узунайды. Ул элек 20 минут, 21, шул тирә чыгып китсә, бу мөмкин дә ул 26 минутлык программа. Татар дөньясына бәйле, аның проблемаларын яктырта торган федераль дәрәҗәдә төп программаларның берсе дип күзалладык. Без аның яңа концепциясын булдырдык. Аларга тагын бер кат искәртелде. Татар дөньясы белән бәйле проблемаларны күбрәк яктырту, аерым әле татарга чыкмаган, моңарчы дөньяга чыкмаган, әмма әйтер фикере сүзлек кешеләрне күбрәк аларны тартып чыгару. Экранга мәчет, анда балалар бакчасы тирәсеннән уже китеп, үсеп, саллырак материаллар эшләргә. Siz әйткән хәбәрләргә килгәндә, хәбәрләрдә бүгенге көндә яңа состав, яңа бригада эшли. Әлбәттә, теге эшнең башлангыч чорында нинди дә булса берникадәр кимчелек һәм җитешсезлекләр була торгандыр. Әмма ләкин анда состав, журналистлар составы, редакторлар составы минем уйлавымча бик көчле, тәҗрибәле, күп еллар эшләгән журналистларыбыз әле üstünlük итә, шуңа күрә алар бу мәсьәләдә үзләренең сүзен әле әйтәчәкләр. Ни өчен бүгенге көндә бу вакыт аралыгында берникадәр милли темалар бәлки читтәрәктә калгандыр. Мин моны тагын бер сәбәп белән аңлатып әйтәсем килә. Гадәттә сайлаулар алдыннан менә шулай яңалыклар системасын ул бер теге тетрәндереп ала. Күп игътибар шушы сайлаулар темасына китә. Әмма ләкин бу минемчә вакытлыча күренеш дип уйлыйм. Татарлар тапшыру конгресска бәйле һәм конгрессның отчет программалары шикелле кабул ителә кайвакыт. Кем конгресс белән эшли, татарлар да халкым минем конгресс үзенә алып, матуррак итеп күрсәтеп, менә шул Казаков темалары булды, мәсәлән, полициягә татар кешесе кермәгән иде. Ул темалар битенә дә күренмәде, мәсәлән. Әлбәттә, монда бәйсезрәк итеп эшләп булмаган. Зәйтүз милли программалар булачак дип. Татар конгрессының эшчәнлеге Россия буенча, дөнья буенча ул татарлар программасы белән авызлаш. Ягъни ул милләтне милләт итү, саклап калу, үстерү, ярдәм итү чит төбәктәге татар яшәгән татарларга әлбәттә конгресс эшчәнлеге анда берничек тә чагылмыйча кала алмый. Татарлар программасында шул халкым минемдә дә әлбәттә. Бәйсез дигәннән аны ничек карыйсың бит? Алар бит безнең аяк кулларны, авызларны бәйләп тормый. Алар безгә сез менә бу урында моны әйтегез, бу урында моны әйтегез, моны төшермәгез дип безгә күрсәтмәләр бирми. Алар ирекле журналистлар анда, редакциядә ирекле эшләр. Ул Ермак буенча да безгә бит аны гәрчә әле баштарак конгресс әле үз сүзен әйткәнче, безнең журналистлар алдан чыгып китеп, аларга тәкъдим ясый. Менә шуның мичә әйдә бирегез безгә комментарий. Кайвакытта әле без алардан таләп итәбез конгресстан.